Хайырлы кич, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал. Бүгінгі яңалыкларга күчкәнче бу көн белән бәйле тарихи вакыйгаларны барлыйк. 1922 елның 25 мартында Казан университетындагы Урман факультеты Казан политехник институтының агрономия факультеты белән кушыла. Ике атнадан соң авыл хуҗалыгы һәм урманчылык факультеты барлыкка килгән. Бер гасырга якын вакыт эчендә анда агрономия тармагындагы 15 меңнән артык белгеч әзерләнгән. Бакчачы һәм умартачылык һөнәрен үзләштерәләр. Бүгенге көндә анда белем алучы студентлар саны 1 меңгә якын. Башкаланың Эликон заводы да бүгін бәйрәмен билгеләп үтә. 1939 елда калорифер җитештерү базасында җылылык алмашу приборлары заводы барлыкка килә. Хәзер Эликон җәмгыяте Россиядә оборона һәм гражданнар сәнәгате, ракета, космик һәм хәрби диңгез техникалары өчен махсус җиһазлар җитештерүче төп оешмаларның берсе. Хәзер исә бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Коронавирусны җиңү өчен алар продукция күләмен арттырырга әзер. Алабуга икътисади зонасы һәм КамАЗдагыларга президент инди бурычлар йөкләй. Руслан Хусаинов. Хәзер алар җитәкчеләрне генә түгел, табибларны да йөртә. Дежурстводан безнең башына иртәнге сәгать 8-дән. Казан мэриясендә эшләүче машина йөртүчеләрнең көндәлек эш тәртибе ничек үзгәргәнен Рания Абдрахманова белә. Карантинда кем нишли? Үз күңелеңне үзең күрү ысуллары турында Фәйрүзә Мәҗитова. Атларга булган мәхәббәттән эшмәкәрлеккә. Агростартап алганчыга кадәр 15 башы атым бар иде инде. Бүгенге көндә ат саны 100-гә якынлашып килә. Агростартап программасы фермерларга ничек булыша? Вероника Ганединова танышып кайтты. Россиядә коронавирус юктыручыларның саны бүген 658-гә җитте. Соңгы тәүлектә бер юлы 163 яңа очрак теркәлде. Авыручылар саны арта, димәк чараларны ныгытырга кирәк. Бүген Россия президенты Владимир Путин ил халкына мөрәҗәгать белән чыкты. Ул яңа атнаны Россиядә ял көне дип игълан итте. Эшкә бармасак та хезмәт хакы түләнергә тиеш. Әмма медицина учреждениеләре, даруханәләр, кибет, банк, транспорт һәм хакимият оешмалары эшләвен дәвам итә ди ил башлыгы. Сейчас крайне важно предотвратить угрозу быстрого распространения болезни. Поэтому объявляю следующую неделю нерабочей с сохранением заработной платы. Все рекомендации необходимо обязательно соблюдать. Надо поберечь и себя, и своих близких. Проявить дисциплину и ответственность. И поверьте, самое безопасное сейчас – побыть дома. Владимир Путинның чыгышы төгәлләнү белән Ярчаллыда коронавируска каршы республика оператив штабы утырышы узды. Аны Рөстәм Миннеханов алып бара. Очрашу тәмамлануга анда күтәрелгән мәсьәләләр буенча президентның матбугат хезмәте җитәкчесе менә ниләр хәбәр итте. Рөстәм Миннеханов Владимир Путин куйган бурычлар буенча республика штабына тулы күләмдә эш алып барырга кушкан. Татарстанга медицина битлекләрен кайтару өчен җайга салырга бүген Алабуга махсус икътисади зонасына эш сәфәре вакытында Рөстәм Миннеханов шундый йөкләмә бирде. Президент Полиматис битлек тегү өчен материаллар чыгаручы завод эшчәнлеге белән таныша. Ярчаллыда КамАЗда коронавируска каршы нинди профилактика чаралары уздырылуы белән кызыксынды. Президент нинди бурычлар йөкле соң тулырак Руслан Хусаинов. Бу Алабуга махсус икътисади зонасындагы Полиматис заводы биредә 2009 елдан башлап медицина битлекләрен тегү өчен материал җитештерәләр. Бүген Рөстәм Миннехановка завод продукция җитештерү күләмен 10 тапкыр айына 600 тоннага кадәр арттыра алуын җиткерделәр. Иң мөһиме республикада битлеккә кытлык булмаска тиеш. Нам в Москве нужны республики. Давай договорись. Без проблем, Руслан Нургалевич, у нас вопросов нет. Мы можем и увеличить объемы. В то же время импорт продуктов глубокопереработанной пшеницы составляет 362 тысячи тонн. Sonra Рөстәм Миннеханов Алабуга корпоратив университетының чыгарылыш студентлары проектлар белән танышты. Уку йорты 6 ел элек үз ишекләрен ачкан иде. Университет программаларының төп өстенлеге сәнәгать объект эшчәнлегендә кулланыла торган белемнәр алу. Алабуга махсус икътисади зонасы резидентлары вәкилләре проектында катнашу. Практически лабораторные вещи по химии изучают. Рөстәм Миннеханов систем үзәгенә дә килде. Ул Синергия индустриаль паркы базасында оештырылган дуаль система буенча урта һөнәри белем бирү программалары кысаларында 4 юнәлештә белгечләр әзерлиләр.
Яршалда президент КАМАЗ заводының жию цехында коронавирус таралуны профилактикалау буенча күрелә торган чаралар белән таныша. Монда да чит илләрдән кайткан хезмәткәрләр өчен 14 көнлек карантин кертелгән. Шулай ук Рөстәм Миннехановка заводта фильтрлы битлекләр, саклагыч костюмнар, күзлекләр, төркемле тепловизорлар сатып алу эшләре алып барылу турында сөйләделәр. Президент предприятие хезмәткәрләре белән дә аралаша. Ул коронавируска каршы профилактика чаралары ничек оештырылуын сорашты. Нормально, да? Президент КАМАЗда профилактика эшен уңай бәяләде. Аларның тәҗрибәсен башка оешмаларга үрнәк итеп куйды. Алабуга белән Яршаллыдан Руслан Хусайдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан һәм Казан коронавируска каршы көрәшергә әзерме, авыручылар арта калса дәвалау мөмкинлекләре җитәрлекме? Бу хакта Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жавренков белән әңгәмә кырдык. Владимир Владимирович, сәнсез? Хәрлекен. Казанда коронавируска бәйле вазгыять шулай ук көн саен диярлек үзгәреп тора. Безнең республика халкы өчен бүген иң мөһиме нәрсә? Самое главное сейчас это абсолютное спокойствие сохранять. Хәзер иң мөһиме үзеңне тыныч тоту. Медицина хезмәткәрләре һәм Роспотребнадзор кушканнарны үтәргә кирәк. Инфекция юктырган пациентлар саны арта. Татарстанда алар 7 булды. Казан гомумән коронавирус авыруын юктырган кешеләрне кабул итәргә һәм дә аларга әзерме, урыннар җитәме? В целом Казань готова к борьбе с коронавирусной инфекцией. Гомумән Казан коронавируска каршы көрәшергә әзер. Хәзер бу максатка республика клиник йогышлы авырулар хастаханәсе эшли. Үпкә ялкынсынуы булган пациентлар өчен өстәмә рәвештә Казанның 2нче санлы хастаханәсе җәлеп ителә. Казанда тагын 3, башкаладан читтә 2 медицина учреждениесе әзер тора. Коронавируска бәйле рәвештә чит илләрдә хәзер ясалма сулы шалдыру аппаратлары җитмиделәр. Казанда моның белән хәл ничегрәк? Проведен полный мониторинг каждого аппарата. Татарстандагы һәр җайланма исәпкә алынды. Резервта булачак госпитальләргә бу аппаратларны башка оешмалардан китерәчәкләр. Шундый план әзерләнде. Казанда тагын йогышлы авырулар хастаханәсе ачу планда бармы? Безусловно, планы такие есть. Андый планнар әлбәттә бар. Гомумән медицина учреждениеләрен камилләштергә җыенабыз. Шулай да булганнары безнең алда торган катлаулы бурычларны хәл итәргә мөмкинлек бирә. Гомумән ашыгыч ярдәмгә мөрәҗәгать итүчеләр саны арттымы һәм алар нигездә нинди проблемалар белән шалтыраталар? Если мы говорим непосредственно по неотложной помощи. Әгәр дә кичектергесез ярдәм турында сөйләбез икән, мөрәҗәгатләр шул ук, халык авырмый тормый. Шуңа сәламәтлек саклау системасы элеккеге режимда эшли. Икенче мәсьәлә медицина күзәтү астында булган кешеләрнең саны шактый артуы. Шуңа беренчел чылбырның эше дә күбәя. Әмма безнең киңәш шул: медицина күзәтүе кагыйдәләрен төгәл үтәргә, фатирлардан чыкмаска. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Казан башкарма комитетының 15 эш машинасы бу көннәрдә сәламәтлек саклау тармагына бирелгән мэрия автомобильләре төп эшләреннән бушаган вакытта шәһәрнең сырхаухана һәм хастаханәләрендәге табибларны авырулар янына йөртә. Соңгы 3 көндә алар инде 1200 мөрәҗәгать буенча чыгарга да өлгергән. Машина йөртүченең бер көне Рония Абдрахманова материалында. Здравствуйте. Мэриядә машина йөртүче Ринат Мөхәддиновның эш көне хәзер башкача. Кулларына дезинфекция ясагач юллама ала һәм аны башкарма комитетка түгел, хастаханәгә җибәрәләр. Ринат, сегодня вы работаете не с управлением образования, а поступаете в распоряжение поликлиники номер 11. Аннары температура кан басымын үлчәү, битлек бирәләр һәм алга. Коронавирус чорында башкарма комитет автомобильләре сырхауханәләргә ярдәм итә. По просьбе. Сәламәтлек саклау идарәсе соравы буенча эштән бушаган 15 машинаны хастаханәләр ихтияҗына биреп торырга карар кылдык. Табиблар җитә, бу алар мөрәҗәгатләр буенча күбрәк йөри алсын өчен эшләнелә. Дежурстводан безнең башына иртәнге сәгать 8-дән, шул сәгать 4-ләргә, 5-ләргә кадәр инде менә ничә вызов бар инде, менә вызовларга карата инде. Хастаханәләр өчен бу зур ярдәм, чөнки хәзер мөрәҗәгатләр саны арткан. На данный момент у нас хәзергә 5 машинабыз бар. Иртән нигездә анализ алырга чыгалар. Чит илдән кайтучыларны тикшерәбез. Мөрәҗәгатләр 2 тапкырга артты. Сырхаухана табиблары өчен өстәмә машина эшне тизләтү мөмкинлеге. Гадәттә көн дәвамында безнең 40-тан алып 60-ка кадәр вызов күзәтелә. Күбрәк хәзерге вакытта температура күтәрелү белән, давление күтәрелү белән, бигрәк тә өлкән яшьтәге кешеләрнең хроник авыртуларының өслегеп китүләр барлыкка китерү белән чакыралар. Эш көне тәмамлануга гаражга түгел, дезинфекция үзәгенә юл ала автомобильчеләр. Машина йөртүчеләрнең эш көннәре хәзер менә шушында тәмамлана. Автомобильләрне
дезинфекция чаралары белән эшкәртәләр. Аеруча да игътибар һава, утыргычлар, куркынычсызлык каешы, тәрәзәне күтәрү һәм төшерү җайланмалары һәм ишек тоткаларына бирелә. Мондый мөмкинлек тудыру шәһәр хакимияте тарафыннан үзенә күрә яхшылык үрнәгедә, чөнки машина йөртүчеләргә хезмәт хакы түләнми. Шулай ук чир юктыру куркынычы да зуррак, тикалар моның өчен хафаланмый. Юк, Алланың бер генә шөкер, все нормально, ару дигән нәрсә юк. Все по мере возможности эшлибез, Аллага шөкер җирибез, ару дигән нәрсә юк. Ауруны йыктырырга курыкмыйсызмы менә? Ну, бар инде сомнение, ул йоктыру дигән мәсьәләдән бүтән кеше курка торгандыр инде. Ну, тырышабыз сакланыр, сакланырга. Ничек менә без еш кулны юабыз, маскалар киеп йөрибез. Автомобильләр җитмәсә, мэриядә тагын ярдәм итәргә әзерләр. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Республикада шундый җитди чаралар күрүлегә дә карамастан кертелгән чикләүне соңга сукмыйча ничек эшләсә шулай эшләвен дәвам итүче оешмалар да җитәрлек. Шулар исәбенә кайбер кальян тарту урыннарын кертергә мөмкин. Хөкүмәт дәрәҗәсендә тыюга карамастан яшерен рәвештә эшләүгә күчеп баралар. Казан белән Чаллының кичке тормышын Илшат Аюпов күзәтте. Почему-то нет света. Казан үзәгендә кальян барларының берсе. Урам яктан ишек бикле. Тик көндез бу урынга кальян тартырга чакырып телефоннарга SMS хәбәр алдык. Бу хәбәрне кайда укыганыңны беркемгә дә әйтмә, башкаларга җибәрмә, үзең генә кил. Телефон номеры. Килдек, күрсәтелгән номер буенча шалтыратабыз. Җавап бирүче юк. Ачмыйлар да. Берничә минуттан кемнәрдер килеп ишеккә шакый һәм ишеккә узалар. Шулык тәртип буенча ярты сәгатьтә 6 кеше керә. Я, честно говоря, не употребляю. Мин үзем тартмыйм, тик танышлар йөри. Вроде все так же работает везде. Алар ничек эшләгән, шулай эшли. Ярчаллыда да шундый ук хәлгә юлыгабыз. Әлеге бинаның ишегенә без вакытлыча эшләмибез, сезне 7нче бистәдә көтәбез дип язылган. Тик менә биредә үк урамга кальян исе таралганны сизелеп тора. Бу адрестагы әлеге урынга да чакыру телефон аша таратыла. Кайда баруыңны беркемгә дә әйтмә, бу ябык чара, шалтырат дип язылган. Біз шулай эшлибез. Добрый вечер. Добрый вечер. А скажите, пожалуйста, можно кальян покурить у вас? Надо повернуться спиной к входу и обогнуть здание с левой стороны по периметру. Һәм инде утсыз төтен булмаган кебек кирү юлы да ерак түгел, фәкать бинаны әйләнеп кенә чыгарга кирәк. Ярым караңгы зал халык белән тулы диярлек, тик безнең белән эш шәхесне ачыклаудан башлана. Бу ябык чара чакырылган кешеләр генә килә дип аңлаталар. Люди знакомые между собой. То есть вы нас не обслужите никак? Сегодня вынуждены задерживать сегодня обслуживание. Шәһәрдә бик күп кальян заллары эшли диделәр. Интернетта беренче очраган адрес буенча барабыз. Бикле ишек янында бер төркем яшьләр топтана. Бираздан тылсымлы дөнья ишеген ачалар. Скажите, у вас кальян можно покурить? Да? Тик бу ишек башка ачылмады. Ә менә Тынычлык проспектындагы шундый күңел ачу урынына бернинди тоткарлыксыз кирип була. Кирдек, шундук кальян әзерләп бирделәр. Зал тулы кешегә эшли. Инде моннан 10 көн элек республикада кальян тарту тыелган иде, чөнки ул вирус таратуның иң уңай усулы. Күрәсең, закон бүтән кешегә дә кагылмый. Так по городу другие тоже работают, да? Все работают. Кальян залларының вакытлыча ябылырга тиешлеге турында ил хөкүмәте карары бар. Тик күргәнебезчә, әлеге шәхси эшмәкәрләр моны соңга сукмый. Димәк, сәламәтлеген кайгырту һәр кешенең үз җаваплылыгына кала. Илшат Аюпов, Салават Мөхәммәдуллин, Рамил Зәкиев, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Качып булмаячак. Татарстанның ЮХИДИ хезмәткәрләре тәрәзәләрен каралтырга яратучы машина хуҗаларын хәзер юлларда сагалый. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Татарстанда 3000 ярым кеше карантинда. Бу чит илдән кайтып медицина күзәтүе астында булучылар, яисә оннан кайтучылар белән аралашкан кешеләр. Коронавирусның беркемне аямавын аңлап, үз сүзләрен саклау ниятеннән карантинга махсус китүчеләр дә бар. Ике атна өйдә утыру, үзеңне күп нәрсәдән шикләү, психологик яктан шактый катлаулы хәл дип психологлар. Мондый хәлдә калсаң, нинди киңәшләрне истә тоту файдалы? Тулырак Фәйрүзә Мәҗидова. Сигезенче көнен карантинда авылда уздыручы җырчы Лилия Хайруллина бу видеоны үз Инстаграмы өчен төшергән. Төп киңәше өйдә дә үзеңне эшкә багышларга, әйтик яңа ризыклар пешереп карарга, спорт белән шөгыльләнергә. Әгәр дә сез өйдә утырасыз икән, үзегезгә бик күп төрле шөгыльләр табырга мөмкин. Күп кенә кызыклы рецептлар бар интернетта. Һәм инде онлайн рәвештә алам инглиз теленнән дәресләр. Иң беренче дисциплина булсын дип телим мин. Менә Кытайлардан үрнәк алсак, аз гына сабыр итсәк, барсы да
жайлы гына, шыма гына узып китер дип уйлыйм. Давай сначала зайчиков посчитаем. Безнең канал алып баручысы Эльвира Фазлыева да 2 атналык карантинда. Ул бу вакытны кызына багышлаячакмын ди. Китаплар укыйлар, онлайн дәрес карарга киңәш итә. Кызым шөгыльләнә торган түгәрәкләрне дә бик кызык иттереп онлайн форматта өйрәнәбез. Карантинны кем ничек кабул итә бит? Ирексездән ирекле булучыларга белгечләр киңәш бирә. Иң беренче позитив фильмнар карарга. Позитив обязательно. Аны сугыш турында булат. Шул белән ниндидер матурлык, яктылык, күңеллелек, күңелгә рәхәтлек бирә торган китаплар укырга. Аннары соң кул эшләре белән шөгыльләнергә, ирләргә дә, хатыннарга да эш итәрлек. 2 атналык карантинны сынау итеп кабул итеп, моңарчы кул җитмәгән эшкә багышларга. Иң мөһиме начар уйлардан ерак торырга. Лучше относиться к этому как к испытанию некоторым. Төшенкелеккә бирелмәскә, чөнки аның сәламәтлеккә зыяны зур. Хәзер социаль челтәрләрдә бик күп төрле шаян видеолар барлыкка килде. Халык бу халәттән шулай ярым шаярып, җиңелчә чыгу ягын карый һәм бу бик дөрес. Булай булганы юк иде әле. Спектакль карау өчен театрга барып та торасы юк. Музей экспонатлары белән танышу өчен интернетны кушу да җитә. Карантин вакытында булар барысы бушлай. Берничә минут эчендә Париж Луврындагы картиналар белән танышырга, Санкт-Петербург Эрмитажына эләгергә, яисә Казан Кремле музейларына сәяхәт итәргә була. Вена операсында тыңлап була, зур театрның балетларын да карап була. 15 апрельгә кадәр моңарчы түләүле булган белем бирү, күңел ачу интернет сайтлары да бушлай хезмәт күрсәтә. Иң мөһиме файдалы итеп куллану зарур. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Яңа уку елына әзерлек. 2020-2021 уку елында без тагын бер яңа кызыклы программага кабул итү игълан иттек. Күп бюджет урыннары бар һәм нинди яңа юнәлешләр ачылган. Айсын Юкмаҗанова белеште. Тасырның 100 еллыгына музыкаль тарих. Җыр ул чорның символы, безнең радио аша да шушы Татарстан тарихын өйрәнеп була. Татарстан авазы яңа интернет радиосын тәкъдим итү чарасыннан Файгөл Бәдретдинова. Бүген Рөстәм Миннехановның Татарстан белән җитәкчелек итүенә 10 ел тулды. 2010 елның 25 мартында ул беренче тапкыр президент булырга ант итә. Бу вакыт эчендә Рөстәм Нургали улы үзен күп кырлы шәхес буларак танытты. Аның турында күп сөйләргә була. Ул авылда туып үскән булса да, технократ һәм IT ярата. Ил төбәкләре җитәкчеләре арасында бердән-бер атказанган автоузычы. Республика Миннехановның президентлык итү дәверендә күп яклап үсеш алды. Татарстан өчен генә түгел, бөтен илгә үрнәк булырлык программалар башланып китте. Әйтик, мәсәлән, бәләкәй безнең ишегалды парк скверлар ачу. Менә президент үз ише турында еш кына ни ди? Все, что я делаю во благо нашей республики и буду делать, пока работаю. Когда даже работать не буду, буду стараться что-то полезное сделать для своей республики. Татарстан инвестицияләренә җәлеп итү буенча илнең иң алдынгы төбәкләренең берсенә әйләнде. Бер артлы узган халыкара чаралар республика өчен чын бүләк булды. Рөстәм Миннеханов чит илләрдә дә еш куна, кая гына барса да бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татарлар белән очраша. Аны инде татар милләтенең әтисе дип атый башладылар. Кешеләр белән аралашканда Рөстәм Миннеханов һәр вакыт ихлас, ачык һәм менә Татарстанда яшәүчеләр аның республика тормышында һәм үзләренең кайгыртуын ничек тоя. Ул килгәннән үк сразу бик күп үзгәрешләр булды безнең Казанда, Татарстанда. Мин бик үзем дә бик шат ул безнең президент булуына. Миннеханов килгәннән бирле безнең Казан тагын да матурая бара. Тагын да Татарстаныбыз чәчәк ата бара. Без аны бик яратабыз. Миңа калса, ул шәхес буларак та бик кызыклы. Чөнки заманадан артта калмый, заманча алга бара безнең Татарстаныбыз. Уровнем жизни в Татарстане, я думаю, мы многим благодарны нашему президенту. Особенно поликлиники. Например, сейчас уже приятно заходить. Больницы, я имею в виду, например, тот же ДРКБ очень сильно отреставрирован. Это все видно. Менә парклар ничек матурайты элек бит әле менә монда андый түгел, менә ничек хәзер үзеннән күңелле җирисегенә кирәк. Президентыбыз ул ишәнеге күренә бит, бөтен яктан.
шәһәребезне карагыз, Татарстанны карагыз. Мне нравится, что он ведет очень активную социальную жизнь, социальные сети, пользуется социальными сетями. Мы себя чувствуем очень хорошо, живя в Казани. Я чувствую себя очень уверенно. Отларга булган мәхәббәт авылда бизнес ачарга булыша. Фәридә Яруллина балачак хыялын агро-стартап программасы ярдәмендә тормышка ашырган. Кече һәм урта эшмәкәрлек илкүләм проекты буенча узган ел 3 миллион сумлык грант тоткан. От санын арттырган, 2 эш урынын булдырган, хәзер үз бизнесын киңәйтергә дә тели. Минем бөтен атларым кулга ияләшкән, алар яратканны белеп торалар. Йылдыз, Изабель, Синди, һәрберсенең үз кушаматы бар. Ат үрчетү турында балачактан хыялланган Фәридә Яруллина бүген үз фермасын булдырган. 5 ел элек абзар төзетә һәм атлар сатып ала. Авыр йөк тартучы атлар күпчелек. Шулай ук мин юртаклар белән дә кызыксынам. Агростартап алганчыга кадәр 15 баш атым бар иде инде. Мондый нәтиҗәгә ирешергә Фәридә Яруллинага агростартап программасы булышкан. Кече һәм урта эшмәкәрлек илкүләм проекты буенча бизнес-план әзерләп, узган ел 3 миллион сумлык грант ала. Бүген фермасында 100дән артык аты бар, 2 кешене эшкә алган, киләчәктә бизнесын үстерергә ниятли. Киләчәктә ул кешеләр санын тагын да арттыру, чөнки минем планнарым буенча ат санын арттыру гына түгел, кооперативка кирип, ат итен переработка ясарга. Мондый мөмкинлектән яңа гына эш башлаган һәрбер фермер файдалана ала. 2 миллионнан алып 4 миллион сумга кадәр грантлар сыяр, сарык, кошкырт үрчетү, умарта сатып алу, җиләк-җимеш һәм азык культураларын үстерү проектларына бирелә. Бер шарт та бар, беренчел капиталың 10% булырга тиеш. Могут участвовать и физические лица. Конкурста физик затлар катнаша ала. Алар үз бизнес проектларын тәкъдим итәргә, грант алганнан соң үз хуҗалыкларын ачарга тиеш. Бу күпләр өчен бик зур ярдәм. Башлап җибәрүче фермерларга әйтәсе килгән теләгем, куркырга кирәкми. Узган ел агростартап грантын республиканың 36 районыннан 103 фермер алган. Бу 312 миллион сумлык ярдәм. Быел үз эшен күпме фермер башлап җибәрә алачагы гаризалар санына бәйле. Проектны әзерләп Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгына документларны 31 мартка кадәр җибәрергә кирәк. Чистай районыннан Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Яңа уку елында Казан Федераль университеты билингваль һәм полилингваль белгечлектәр буенча 160 студент кабул итәчәк. Нәтиҗәдә монда шушы юнәлештә укучылар саны 400-гә җитә. Әлегә коронавирус аркасында ачык ишекләр көне кичектерелгән, әмма кабул итү шартлары элеккегечә кала. Булган яңалыкларны Айсылу Нигъмәтҗанова белеп кайтты. 2018 елдан башлап республика заказы белән биредә билингваль һәм полилингваль белгечләрне әзерлиләр. Алар 2 яисә 3 телдә белем ала. Хәзерге вакытта шундый 260 студент бар. Яңа уку елында тагын 150 кеше өстәләчәк. Һәрберсенең эш урыны алдан билгеләнгән, аларында 5 ел хезмәт куярга тиеш булачак студентлар белән 4 яклы килешү төзелә. Узган елларда Татарстанның 30лап районыннан абитуриентларны кабул иткәннәр. Ләкин чит төбәктән килеп билингваль белгеч булырга теләүчеләргә дә ишекләр ачык. Шундый бер специфик ягы бар. Чит республикалардан килеп менә бу программаларда укучылар договорны төзергә тиешләр Татарстан мәктәбе белән. Чөнки алар Татарстан әзерли. Бу белгечләрне Татарстанда укытырга тиеш. Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә татар теле, әдәбияты һәм журналистика юнәлеше ачыла. Бу киләсе уку елының тагын бер яңалыгы. КФУда журналистларны укыту өчен югары мәктәп бар инде, ләкин яңасында 2-3 телдә эшли алырлык кадрлар әзерләмәкчеләр. Бюджет урыннары да була. Бу программада безнең 23 бюджет урыны каралган. Практиканы да безнең балаларыбыз нәкъ менә шушы республикабызның төрле медиа тармакларында үтәрләр дип планлаштырабыз. КФУның әлеге институтында 4000-гә якын студент белем ала. Июнь азагында яңа уку елына абитуриентларны кабул итә башлаячаклар. Бу ел беренче курста 1000-нән артык кеше белем алачак. Шуларның 375-е бушлай. Айсылу Нигъмәтҗанова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. ТАССРның 100 еллыгына музыкаль тарих бүген Татарстан дәүләт телерадио компаниясендә яңа радиостанцияны тәкъдим иттеләр. Аны интернет аша дөньяның теләсә кайсы нуктасында тыңларга мөмкин. Татарстан авазы дип аталган проект республика президенты ярдәме белән булдырыла. Халык моңнары, ретро җырлар, һәркемне сагындырган классика. Хәзер аларны дөньяның теләсә кайсы почмагында тыңларга мөмкин. Моның өчен телефонга Татарстан авазы дип аталган кушымта гына урнаштырырга кирәк. Радио тапшыруларның үзләрен исә биредә Татарстан дәүләт телерадио компаниясендә әзерлиләр.
Рафаэль Ильясов җырларын куйдык инде. Шул ук Хайдар Бегичев. Радионың баш мөхәррире Раил Садриддинов алтын фондка кергән җырларны барлый. Бер гасырлык музыкаль тарих интернет аша инде тәүлек әйләнәсендә яңгырый. Киң җәмәгатьчелеккә исә радионы бүген тәкъдим иттеләр. Әлбәттә, бергә булмаса, без мондый уңышларга ирешә алмас идек. Татарстан авазы радиостанциясе республика президенты ярдәме белән булдырыла. Максаты телевидение фондларында тупланган бай мәдәни мирасны халыкка җиткерү. Мин уйлаганча, бу бик зур казаныш. Чөнки безнең әле бу радио эфирда күп кенә форматлар җитми. Әле тагын 10 радиостанцияне ачсак та җитми әле. Яшьләр өчен дә кирәк, сөйләшә торганнар кирәк. Интернет бөтен җирдә бар, телефоннан тыңларга була, машинада җирдән тыңларга була. Анда мөмкинлеге күбәйгәннән күбәячәк, интернетны киләчәк дип уйлыйбыз без. Шуңа бу радио үсәчәк. Җырлар гына түгел, Татарстан радиосының алтын фондын тәшкил иткән язмаларны, тапшыруларны, радиоспектакльләрне дә ишетергә мөмкин. Әнием күзләре белән очрашкандай була. Күренекле шәхесләрнең, республика горурлыгы булган язучыларның, сәнгать кешеләренең тавышлары, җырчыларның җырлары, музыкалары, композиторларның. Интернет проектны тасырның 100 еллыгына багышлаулары юкка түгел. Җыр ул чорның символы, безнең радио аша да шушы Татарстан тарихын өйрәнеп була. Җырлар аша да. Чөнки җырлар алар билгеле бер вакыйгаларга багышлап язылган җырлар бар. Татарча гына түгел, һәр көнне кичке 9-дан соң рус, мари, башкорт, чуваш һәм башка халыкларның җырларын да яңгыратачаклар. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татар эстрадасы артистлары гастрольләр, концертлар юклыктан файдаланып, яңа форматка күчә. Бүгеннән алар онлайн концерт куя башлады. Җырчыларны бу ниятен Татарстан президенты да хуплый. Беренче булып бу эшкә Салават Фатхетдинов алынды. Кечкенә генә бүлмәдән бөек артистның моңлы тавышы яңгырый. Салават Фатхетдинов өчен кайда чыгыш ясау мөһим түгел, ә беренче чиратта тамашачының күңелен күрү. Коронавирус белән бәйле вазгыятьтә бу аеруча актуаль. Бу бик кирәкле бер. Мин үз гомеремдә бер тапкырда 10 көннән артык өйдә торганым юк иде. Үземә үзем шаккаттым, өйдә торып була икән. Шуңа без инде гелдәге гастрольдагы кешеләр, без юлдагы кешеләр бераз кыйнарак, но нишлисең? Монда чараны үткәрүнең бернинди авырлыгы да юк тиештирүчеләр, ә артистларның республикада кертелгән карантин чараларын үтәве гади халыкка үрнәк. Связь у нас с артистами должна быть. Артист белән тамашачы арасында элемтә югалмаска тиеш. Бу чара шуны күз алдында тота. Артистлар өчен дә, тамашачы өчен дә бу әйбәт мөмкинлек. Трансляцияны ВКонтакте, Одноклассники һәм Instagram социаль шелтәрләреннән карап була. Бүген онлайн концертның беренче ярты сәгатендә генә аны 30 мең кеше карый. Моннан тыш һәркем яраткан артистына үз соравын да бирә ала. Онлайн рәвештә Ришат Төхвәтуллин, Динә Гарипова, Эльмира Кәлимуллина кебек җырчылар да чыгыш ясарга теләк белдергән. Динәк Самдинова, Алмазия Динов, Яңа гасыр каналы. Тамбур шигүле күлмәкләрегез бармы булса, сандыктан чыгарга онытмагыз. Ни өчен иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә. Сәламәт булыгыз. Хәерле кич, исәнмез. Эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Быел җәй Токиода узарга тиешле Олимпия уеннары 1 елга кичектерелә. Ул коронавирус белән бәйле. Җир йөзендә 4 елга бер мәртәбә оештырылучы иң дәрәҗәле ярышлар 2021 елда Токиода узачак. Континенталь хоккей лигасындагы сезон быел вакытыннан алда төгәлләнде. Бу карар барлык мәсьәләләрне спортчыларның, җанатарларның хоккей уены белән бәйле булган барлык хезмәткәрләрнең иминлеген, сәламәтлеген исәпкә алып эшләнгән. Командаларның турнир таблицасындагы тиешле урыннары якын арада узачак утырышта билгеле була. Шунда ук киләсе сезонда катнашырга тиешле клублар да ачыклана. Оннан соң алдагы чемпионатның календаре төзеләчәк. Рубин клубы уенчылары коронавирус таралу куркынычы белән бәйле 5 көнлек тәнәфестән соң күнегүләргә чыкты. Алар аерым төр буенча үз базаларында шөгыльләнә. Иминлек белән бәйле барлык таләпләрне үтәгәннән соң тренажер залында уен кырында чаралар бара. Рубин уенчылары коронавируска тест тапшырган иде. Табиблар аларның һәммәсендә сау, сәламәт дип белдерде. Ә менә йөгерергә яратучы кыю егет 10 000 километрны үтәргә ниятли. Передать через лес. Санкт-Петербургта яшәүче Максим Егоров 10 000 километр ураны йөгереп үтү максатын куйган. Аңа 29 яшь. Гыйнвар аенда төньяк башкаладан кузгалып, җәйгә Владивостокка кадәр барып җитәргә ниятли. Тәвәккәл егет 2000 километр юл үтеп Чаллыга килеп җитте.
Когда бежишь, много чего думается. Йөгергән вакытта башта бик күп төрле уйлар барлыкка килә, яңа фикерләр туа, ачыклык керә. Барсы да күңелсез димәс идем, әлбәттә, ләкин ниндидер үсеш булсын өчен тормышта үзгәреш булырга тиеш. Максим балачакта җиңел атлетика белән шөгыльләнгән, шуңа аның күпмедер дәрәҗәдә физик әзерлеге бар. Юлда очраган ашханәләрдә туклана, кунакханәдә төн үткәрә. Если встаешь пораньше, то... Иртәрәк уянып чыксаң, ераграк ара үтәсең дигән сүз, мин йокларга яратам шул. 15-20 километр бер туктамыйча йөгерә алам. Чалда ул үзенең шәхси рекордын да башкарды. Бер көндә 70 километрны йөгереп үткән. 24 июльгә кадәр финишка барып җитәргә ниятли. Бу вакытка аңа өлгәрү өчен көненә 80 километрга якын юл узарга туры киләчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар ди, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Авырмагыз, сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267 166. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда явым-төшемсез 4 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы температура 6 градус. Төньякта Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида сүрән көн 5 градус җылы. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы 7 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәледә аязучан болытлы һава җылылык 10 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешәндә 8 градуска кадәр җылы була. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эшергә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Башкалабыз Казанда болытлы көн, явым-төшемсез, көндез 9 градуска кадәр җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.